Тиздән чәчү җирләренә авылда яшәүче фермерлар чыгачаклар. Яңа уңышка нигез салыначак. Шуның алдыннан без һәрбер елны бөтен Рәсәй күләм татар авылларыннан фермерларны җыеп алу традициясе бар. Бу 11 ел башкарыла һәм ул Татарстанда җыела. Беренчедән, Татарстан, Казан бөтен татарлар өчен ул мәркәзебез. Икенчедән, Татарстандагы бик күп авыл хуҗалыгы юнәлешендә яхшы тәҗрибәләр эшләнелгән. Башка регионнарда татар авылларында да бик яхшы тәҗрибәләр бар. Менә шуларны уртага салып сөйләшү һәм тәҗрибәләрне бер-беребез белән уртаклашу. Ягъни горизонталь элемтәләр урнаштыру. Менә бу ярминкәдән соң әле тагы елның 364 көне кала. Менә шушы 364 көнендә ничек итеп без бергә төрле эшләр башкара алабыз авыл хуҗалыгы җирлегендә. Ул безнең авылларыбызны саклауда, ул безнең балаларыбызга киләчәктә мөмкинлекләр бирүдә, үзебезнең милли традицияләр җылы дип игълан итте татарның президенты Рөстәм Нургалиевич. Шуңа күрә мин уйлыйм инде, менә бу традицияләребезне саклау. Шуның берсе, иң зурысы Каз өмәсе фестивале Рәсәй күләм дәрәҗәдә. Без аны былтыр ноябрь аенда Мөслимдә башлаган идек. Менә февраль аенда Мөслимгә җыелып 50 татар рәсәме шушы каз өмәсенә багышланган картиналар төзеделәр. Сез аларны күрә аласыз. Бу инде шушы проектны яңа дәрәҗәгә күтәрү дигән сүз. Икенчедән инде без монда татар мамык шәлләре дигән Мөслимдә яңа бренд барлыкка китердек. Монда бик күп чигүле мендәрләребез. Бу безнең милли традицияләребез. Кәемнең матур истәлеге, той бүләге мамык мендәре, мендәрләргә. Ахыры сеңеп калган әнкәемнең дога сүзләре. Бар булыгыз, балалар дип, бар мендәрләр әнкәй бүләге. Яши кебек мамык мендәрләрдә, әнкәй рухы изге теләге. Һәм, әлбәттә, Россиядә иң күп кош җитештерүче фермерларны җыйдык. Алар кырыеннан брендлы татар бренды ясаган шәхесләрне, гаилә бизнесын, ул татар мамык шәлләре, Абсалямовлар, татар ираты баш киемнәре коллекциясе, ул Шәфигуллиннар гаиләсе, каз үрчетү буенча, мендәрләр чигү буенча Хамадишиннар гаиләсе, татар атлары бренды буенча Набиуллиннар гаиләсе. Монда әтиләре, уллары, оныклары бергә җыелышып өч буын менә килүләре. Һәм безнең Нурлы Ислам дигән мәчет маналарны яктырту проекты. Анда QR-код эчендә авылның тарихы, мәчетнең тарихы, имамның тарихы, кемнәр монда имамнар булган мәчеттә, шул тарихлар да кертелгән. Шулай ук без монда чакырдык менә бакчачыларны. Төрле регионнардан алма бакчалары үстерәләр, клубниклар, голубиклар, безнең хура җиләкләре, карлыганнар, шуннан пастилалар, төрле татлы продукцияләрен ясыйлар. Менә аны тоже брендлы иттек без хәзер. Татарның иң сыйфатлы татлы продукция пастиладан эшләнгән, какыдан эшләнгән. Шуннан соң без монда Сәламәт милләт дигән проектны җыйдык. Сәламәт милләт. Монысы үзенә бер уникаль проект. Һәм ул аның зур киләчәге булыр, ул татарны берләштерүче проект, Сәламәт милләт булу. Аннан соң без монда татар милли ашлары коллекциясен җыйдык. Һәм, әлбәттә, күп кенә регионнардан хәләл продукция. Хәләл кат итеннән ясалган, каклаган казылыклар, колбасалар, каклаган ат итләре, ягъни бик күп милли киемнәр блогын җыйдык, сувенир продукцияләрен җыйдык. Һәм народные промыслы дип безнең авыл хуҗалыгына кирәкле эш юнәлешләре. Менә татар авылларының тарих китаплары киштәсен ясадык. Менә шуларның барысын да бергә кушсаң, безнең милләтебезнең үзенә күрә авылда яшәү бер фәлсәфәсе туа. Менә бу фәлсәфәне без бөтен татар милләтенең милкенә әйләндерергә тиешбез. Ничек итеп җирдә бүгенге көндә татар кешесе матур итеп шушы ил күләмендә һәрбер кешегә үрнәк булырлык итеп яши ала. Шуларны истә тотып менә җыелышабыз һәм мин уйлыйм инде яңа проектлар, яңа брендлар барлыкка килер дип киләчәктә.